Hayırlı kış benim подписчикларым, туганнарым, достарым, балаларым, ыныкларым, мени карап баручылар. Менә сазлар чыга башлады. Яз җитте. Язның беренче ае бетеп килә инде. Менә без хава суларга чыктык. Әзрәк булса да ходьба кирәк, йөрергә кирәк. Надо ходить, чтобы не похудеть. Вот. Грязь вон там, всякие мусор ушли. Вот. Здравствуйте. Менә апрель кирәгендә там бер көннән соң бүген 30-ы. Менә мондагы сулар агып бетә инде. Менә карагыз әле. Ничә көн içinde Михалет эреткән карларны. Менә, пожалуйста, тебе. Ярый. Әнә юлка ниләре юлкада тора, бизәкләре. Менә куйган булганнар кыш көне. Алар ичеп кителмәгән. Яталар шунда эленеп. Юлка, без сине. Ярый. Сабылып торыгыз. Һәрберегезгә дә тыныч кичке тормыш телим. Исәнлек, саулык, тыныч имин булсын тормышларыбыз.